Казанда хәйриячеләр клубы барлыкка килде. Татарстанның меценатлар клубының беренче утырышы туган авылым үзәгендә узды. Меценатлар клубы Россия президенты Владимир Путин игълан иткән педагог һәм остазлык салаларында эшчәнлеген үстерә. Хәйриячеләр берләшмәсе эчендә остазлык мәктәбе эшләячәк, уңышлы, тәҗрибәле шкуарлар яшь эшмәкәрләр өчен остаз ролен үтәячәк. Татарстан үзенең танылган хәйриячеләре Сөләйман Аитов, Иван Алафузов, Юнусов, Апанаев, Үтәмешев династияләре белән данлыклы. Татарстан меценатлар клубы аларның традицияларын дәвам итүне һәм күбрәк эшмәкәрләрне җәлеп итүне максат итеп куя. Татарстанда кеше приюты хәйрия проекты инде 6 елдан бирле эшли. Шушы көннәрдә Питрәч һәм Лаешта мохтаҗларны кайнар ризык белән тәэмин итү өчен тагын 2 пункт ачыла. Безнең оешма айга бер тапкыр общий собраниелар булачак. Менә без бүген беренче заседаниедә җыелдык. Бунда инде основной эшмәкәрләр безнең бүген көндә Нефис Group, Ирбис дигән компаниялар, аннан соң зур кафелар, менә туган авылым безне поддерживать. Бу үзенең помещениесен алар безгә менә бу клубка безгә бушка бирәләр, шулай аларга рәхмәт.